Ашык булса, тарих капкалары, үткәннәргә кайтыр юллар бар дип аталган Физа Әбүзәр кызы Нурдинованың «Мәңге йөрәктә син, Наил» исемле китабын тәкъдим итү кичәсе. Афганистаннан соңгы совет солдаты чыкканга 32 тулу уңайыннан үткәрелә бу кичә. Әфган. Илебез тарихының әрнүле, кайгылы бер бите. Күкләргә тиеп утырган таулар арасында үлем белән күзгә-күз очрашкан язмышлар. Меңләгән үлемнәр күргән, меңләгән алданган һәм җимерелгән хыяллар иле. Авыр булса да, бу тарих битен хәтер саклыгы белән елда ача торабыз. Чөнки онытырга һәм оныттырырга ярамый. Ырсай авылында туып үсеп, Афганистан җирендә һәлак булган Наил Нуретдинов исемен мәңгеләштерү буенча хәтсез эшләр башкарылды. Туып үскән йортына тактаташ, белем алган мәктәп фасадына мемориаль тактаташ, авыл мәдәният йорты бакчасында һәйкәл урнаштырылды. Туган авылында аның исеме белән чишмә ага. Бер туган сеңлесе Физа Нуретдинова абыйсы турында күңелендә йөрткән хатирәләрен китап битләренә бастырып чыкты. Афганистан җирләрендә һәлак булып калган абыем Нуретдинов Наил турында китап чыгарырга уйладым. Күңелдә күпме уйлар йөрмәсе. Шушыларны кайчандыр китап битләренә салырга тиеш идем. Күп уйланылды, күп яшьләр түгелде инде бу китапны язганда. Шуңа «Мәңге йөрәктә син, Наил» дигән китабым чыкты. 2020 елның декабрь айында. Монда инде абый турында истәлекләр, аның хатлары, аның турында якты истәлекләрне мәңгеләштерәсебез килде. Китапка Наил Әбүзәр улы турында бик күп истәлекләр, фотосурәтләр тупланган. Айрыша тау-ташлар арасында, госпитальдә ятканда сагыну хисләре белән язган хатлары йөрәкләрне тетрәндерә. 25 декабрь 81 ел. Исәнмесез, минем өчен кадерле булган әткәй, әнкәй, апайлар, партилар. Сезнең барыгызга да күп сәламнәр җибәреп хат яза Наил. Минем хәлгә килгәндә, мин исән-сау, әйбәт кенә служить итеп йөрим. Бүген менә Физадан хат килгән мин рейстан кайтуга. Элеккечә бензин ташыйбыз. Монда көннәр суык түгел, эссе. Кызык инде, яңа елны эссе кояш астында каршылап. Әфганда пока тыныч. Кыскасы, исән-сау служить итеп кайтырга сүз бирәм. Только әткәй, әнкәй, сезне сагындырырыз. Кыргызда чакта кадерегезне белмәгәнбез икән. Хәтер кичәсендә һәр чыгыш ясаучы Наил Әбүзәр улы турында якты хатирәләре белән уртаклашты. Шигырьләр, җырлар, моңнар аша йөрәк әрнүләрен җиткерде. Залда утыручы яшь буынга үгет нәсихәтләрен юллады. 10 ел бергә укыдык, бергә уйнабыз тик. Безнең класста җегетләр бик әз, 5-6 гына ялар. Иң шын җегет, ир җегет Наил. Үзе шукта, тормышны да шулкадәр яратып яшәде, яхшы укыйдыр, ярдәмчел. Үзебезнең авылдашыбыз, батыр авылдашыбыз Наил Нуретдинов турындагы истәлекләр безнең күңелләрдә саклана. Балалар өчен үрнәк булып тора дип әйтә алабыз инде. Безнең Ирсайдан 11 егет катнашкан бу сугышта. Физа базарында сезгә дә зур рәхмәт. Шундый киләчәк буын өчен, матур, зур, тәрбияви эш башкарганыгыз өчен. Азатлык өчен көрәштә гомерләре өзелгән батырларның истәлеген кадерләп саклый. Аларның исеме, онытылмас эшләре якты маяк булып буыннардан буыннарга күчсен. Җир йөзендә сугышлар башка кабатланмасын. Яшь егетләрнең гомере вакытсыз өзелмәсен. Ата-аналар кайгы яше түкмәсен иде. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.